Исәнмесез, кадерле мәскәүлеләр. Бүген 7 июль көнне беренче тапкыр Красный Пресня районында татар сабанты үткәрелде. Беренче әйтеп үтәргә кирәк. Илдар Умарович Халиуллин җитәкчелегендә бу эш бик җиңел генә барды. Бик күп булышучылар, бик күп спонсорлар булды. Традиционный праздник Сабантуй, праздник татарского и башкирского народа, пришел на землю Пресненского района. Мы очень рады этому событию. Местная общественная организация Татарской национальной культурной автономии приветствует вас. Очень приятно, что в таком замечательном уголке города Москвы, это старая Москва, проходит праздник Сабантуй. В Москве 125 районов, и наша задача, чтобы в каждом из 125 районов проходили праздники Сабантуй. Мы говорим, может быть, немного затертые слова, что Сабантуй шагает по планете. На самом деле, так оно и есть. Сабантуй проходит от Австралии до Канады, Англия, Калининград, Сахалин, Казахстан, Узбекистан. Как мы говорим, где есть 3 татарина, они обязательно соберутся, устроят Сабантуй, вспомнят традиции. Поэтому я очень рад, что тут собрались люди, которым дорога дружба народов, дорогие традиции, которые нам передаются из поколения в поколение. Как вы знаете, Сабантуй упоминается в исторических документах более чем 1000 лет тому назад. Этот Сабантуй, он сохраняет вот те традиции и, естественно, приобретает какие-то новые черты. Сабантуй из национального праздника стал праздником всех народов, проживающих в Москве. Москва – многонациональный город. Когда мы едины, мы непобедимы. Праздник Сабантуй на Красной Пресне объявляю открытым! Кадерле милләттәшләр, мөхтәрәм дуслар, килгән кунакларыбыз менә шушылай матур җирдә, матур көндә, матур шәһәрдә безнең халыкара татар кызы 2018 конкурсы булып узды һәм шушы конкурста безнең кызларыбыз бик тә матур һәм бик тә актив итеп катнашып уздылар. Менә бу кызлар белән әйдәгез әле якынрак танышып китик. Тавыш бирү буенча Алия безнең татар гүзәле дигән номинациядә җиңү яулады. Менә сиңа шуны сорау бирәс килә. Син шушы номинацияга лаеклымы? Кеше сайлагач лаеклы булам. Беренче үз тормышымны, үз эшемне яратырга кирәк дип уйлыйм. Әти-әнине хөрмәт итәргә дип уйлыйм. Минем уйлавымча, татар кызы тыйнак, тәртипле һәм әлбәттә акыллы булырга тиеш. Рәхмәт. Алма берле, алма чәчәге төрле, башкаларга күздә салмыйм сине күргәнне бирле. Алма агачлары, сайрый санды агачлары, сайрый, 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 сайрый сагындыра башлады. Татар кызы киләчәктә балаларга нәрсә мирас итеп калдырырга тиеш? Татар кызы инде беренче үз балаларына да, таныш балаларына да, кеше балаларына да беренче тәрбия бирергә тиеш, динне таратырга, юл күрсәтергә тиеш, гореф-гадәтләрне саклап калырга, телне саклап калырга дип уйлыйм. Адилә, син менә шушы конкурста иң яшь катнашучы, сиңа бары тик 17 яшь. Әле синең киләчәктә Алла бирсә җиңүләрең күп булыр дип өметләнеп калам. Сиңа шундый соравым бар. Сиңа шушы конкурста җиңү өчен нәрсә җитеп калды?
Ишенес җитеп бетте кебек. Әзер каушап калдыңмы соң? Бик каушадым. Особенно сәхнәдә. Бик курктым. Һәм дә инде шундый бүләкләр өчен организаторларга зур рәхмәт җиткерәсем килә. Инде алай булса киләчәктә сине шушындый бәйгеләрдә тагын катнашырсың дип өметләнеп калабыз, шулай бит? Рәхмәт, бик зур рәхмәт. Динара, сиңа шушы татар гүзәллек 2018 конкурсында катнашу нәрсә бирде? Беренче әйткем килә, татар кызы конкурсы миңа яңа белемнәр бирде, татар тарихы буенча беренче. Ләкин иң бәйге миңа бу яңа танышулар, татар мәдәниятенә йөреп, татар телен өйрәнеп, татар җырларын, биюләрен өйрәнеп, татар кызы конкурсы ул бик яхшы үрнәк. Киләчәк катнашучыларга, киләчәк кызларга һәм мин бик шат. Һәм сине киләсе конкурста шулай көтеп калабыз. Рәхмәт сезгә. Син бик тә шибәр, бик тә матур. Шуңа күрә рәхим ит карбакта да уңышлар сиңа. Мәскәүдә беренче мәртәбә безнең Мәскәү кызлары үзләрен күрсәттеләр. Мин инде жюри әгъзасы булам. Иң яхшыларны, иң матурларны, иң шибәрләрне без сайладык. Сөям сине, сөям, сөям сине генә, беләсеңме иртә кичләрен. Көндез күз алдымда, төнлә төшләремдә, ашкынадыр сыман хисләрен. Сабантуй – праздник, который проходит, начиная от самого небольшого населенного пункта, каждого района, каждого города и заканчивая федеральным Сабантуем. И сегодня автономия татар города Москвы представляет этот Сабантуй, который проходит рядом с нашим суперсовременным комплексом Москва-Сити в парке Красная Пресня, в одном из лучших парков города Москвы. Бәйрәм белән дуслар, Сабантуй белән туганнар, Сабантуй бәйрәме илләрнең именлегенә бер дилилдер. Иллебезгә, милләтебезгә, һәр шәһәр авылга, һәр гаиләгә именлек телибез бүген. Много посетителей, много национальной еды, одежды, национальной музыки. Мы знакомим с нашими традициями татар и башкир. Традиции татар-башкир знакомим жителей города Москвы, в частности, жителей Краснопресненского района. Алкышлар арасында иң мөлаем Мәскәү кызы 2018 номинациясында Алина Файзарахманова, участница под номером 4. Аплодисменты! Иң иҗади Мәскәү кызы 2018 номинациясында участница под номером 2 Лейсан Саберова. Молодец! Бирем белән тырыша, бик тә матур җитеп килдек. Сабантуй гүзәле 2018 Мәскәү номинациясында участница под номером 3 Динара Алукаева. Зур алкышлар!
2018 Москва номинациясында участница под номером 5 Алия Хакимова. Алия Хакимова. Татар кызы 2018 Москва номинациясында жеңушіміз участница под номером 01 Адиля Забирова. Под ваши бурные аплодисменты. Громче, громче, громче. Барыгызга да рәхмәтемне белдерәсем килә. Әлеге бәйгене оештыручыларга, шулай ук жюри әгъзаларына, алып баручыларга, минем өчен җан атып торучыларга, гел якында булган кешеләребезгә, ул Зөһрә, Ильяс һәм инде Лилия. Шулай ук иң зур рәхмәтем ул минем газиз әниемә. Ул хәзер монда, әнием сиңа бик зур рәхмәт, мин сине бик яратам. Кая әниң син, кайда? Эй, молодец, үзе кебек чибәр малай. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт.